Хөрмәтле президентыбыз, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар, сезгә Чиләбе өлкәсе татар конгрессы һәм Урал көньягының бөтен татарлары исеменнән зур кайнар сәлам. Үз фикеремне генә түгел, бөтен Урал татарлары фикерен чагылдырам. Бөтен дөнья татар конгрессының 25 еллык тарихын белгән һәр кеше кистереп әйтер. Аның татар халкына кирәклеген дә, аның алыштыргысыз әһәмиятен дә, татар дөньясын күтәреп, барыбыз белән бергә башкарган эш күләмендә һич инкар итеп булмый. Бөтен дөнья татар конгрессы ике президентыбыз белән бергә дөнья татарларын берләштерүче булды дияргә мөмкин. Әйе, безне борчыган проблемалар күп әле, телне саклап калу чарасын табып, нидер эшлисе килә. Шуңа күрә ашыгабыз, ирешкән уңышлар аз кебек тоела, чарасызлыктан сукранабыз, тиргәнәбез һәм бу очракта бөтен дөнья татар конгрессын тәнкыйтьләү бик уңайлы. Үз балаларыбызның марҗага өйләнүе өчен дә, үз оныкларыбызның татарча белмәве өчен дә, татар канлы язучыларыбызның рус телендә язуы өчен дә конгрессны гаепләп була. Аның җитәкчесен төшләве аннан да рәхәтрәк әйбер. Чынында конгресс ул бит без үзебез җәмәгать. 90нчы еллар башында иң беренче чиратта татарларны берләштерү, татар яшәгән төбәкләрне барлап, милли сүзне, милли рухны һәр төбәккә җиткерү кирәк иде. Бу башкарылды. Менә моны раслаучы факт бөтен дөньядан җыелган бүгенге съезд. Чиләбе өлкәсендә дә бар төбәкләрнең татар оешмалары, бар татар оешмалары өлкә татар конгресс фирәсендә тупланды. Ул заманнардан без инде шактый алга киттек, үстек. Дөрес, конгресс завод я фабрика түгел. Аның эшенә былтыр 50 трактор эшләдек, быел 70 дип бәя биреп булмый, ләкин бер объектив күрсәткеч бар. Соңгы елларда, аеруча соңгы 10 еллар чамасы эчендә Чиләбе өлкәсендә татар сәнгатенең, татар милли традицияләренең, гомумән татарларның абруе шактый үсте. Моны Татарстанда күрмиләр. Без күрәбез. Бер яктан җәмгыятьнең, шул исәптән хакимиятның дә безгә ихтирамының артуы сизелә. Икенче яктан без үзебез дә дәрәҗәбезне белеп, хакыбызны аңлап, ниятләребезне елдан-ел кыюрак тормышка ашырып барабыз. Монда сәбәп безнең тырышлыгыбыз да, Татарстанның соңгы еллардагы үсеше дә, бөтен дөнья татар конгрессының һәм аның җитәкчесенең абруе, аның безнең белән туктаусыз элемтәдә эштә булуы да. Бүген хәтта туган телен 2-3 буын элек оныткан, югалткан татарлар да татарлыгым белән горурланам диләр. 20 ел элек бу юк иде. Татарча көч хәл белән аңлаша торган гизләрчә яшь кызлар, яшь егетләр, Андрей Габдрахмановлар, Ольга Шакирҗановалар ел сайын татар кызы, татар егете бәйгеләрендә катнашырга ыргылып тора. Чөнки алар бәйге барышында берничә ай буе тел һәм тарих өйрәнәләр, кул һөнәрләрен һәм милли ашлар әзерләү ысулларын үзләштерәләр, авыл хезмәтен татыйлар. Алар да татарлыгыбыз белән горурланабыз диләр. Ләкин бер горурлануга әз хәзер җәмәгать. Шул горурлык өстенә хәзер йөрәкләрдә милләт өчен җаваплылык хисе тәрбияләп үстерергә кирәк. Без Чиләбе өлкәсе татар конгрессында бу турыда күп уйлыйбыз, күп сөйләшәбез. Милләт өчен җаваплылык ул үзеңнән соң милләтеңә нәрсә калдырасың дигән сүз. Татар кызы бәйгесенең 7 еллык тәҗрибәсе шуны күрсәтте. Бу бәйгедә катнашкан кызлар бәйгеләр узгач та татар конгрессында, татар вазгыятендә калалар, җәмәгатьчелек тәртибендә чараларыбызны оештыруда булышып йөри. Бу хәзер зур бер армия. Алар безнең кадрлар резервы. Монда хәзер үзара гаилә корган парлар да бар. Сүз уңайдан әйтим, милләт өчен җаваплылык темасы ул катнаш никахлар проблемасына кагыла. Бу аерым зур җитди сфера, милли тәрбия иртәмесеңме бу мәсьәләне читләтеп үтә алмаячак. Без өлкәбездә татарлыгыбыз өчен материаль истәлек рәвешендә калдырырга тырышабыз. Әввәл Чиләбедә 2 урамга Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемнәре бирдек. Аннар минем Иман-Жилинскийда шундый 2 урам барлыкка килде. Аннар Чиләбенең зур мәктәпләренең берсенә Җәлил исеме бирдек. Хәзер шул мәктәптә Җәлил музее эшләп килә. Аннар Чиләбе үзәгендә Җәлилгә һәйкәл куйдык. Һәйкәлнең авторы Бакыяга Урманчы. Күптән түгел Троицкида 1912 елда Тукай тукталган йортка граниттан истәлек тактасы элдек. Булар озак елларга мәңгелеккә истәлек булып калыр дип уйлыйбыз. Чиратта Чиләбе опера һәм балет театрына анда 10 ел баш режиссер булып эшләгән Нияз Даутов истәлегенә гранит такта урнаштыру. Ләкин каршылык көчле монда. Җитәкчеләр теләсәгез театр тарихында эшләп киткән бөтен режиссерларга куегыз истәлек такталарын, ник бер Даутовны гына уллыйсыз диләр. Гомумән барыбызга да мөрәҗәгать итеп шуны әйтим җәмәгать. Татар халкының татар тарихи мәдәни мирасын саклауына түгел, яңа һәйкәлләр булдыру юлында да барыбызга да эшләргә кирәк. Әнә узган гасырлардан безгә Троис татар сәүдәгәрләре нинди уникаль матур сәүдә биналары, трак йортлар, мәчетләр, мәдрәсәләр калдырган. Алар искерә, җимерелә, аларны реставрацияләрлек акча юк, эшкуарлар да бу эшкә ыргылып тормый. Әгәр менә бу залда легендар татар каласы Троицкига килеп шул изге эш белән шөгыльләнергә теләүче бар икән, рәхим итегез. Ләкин
Троицкига килер алдыннан әүвәл Казанда Сара Садыйковага һәйкәл куегыз, яме? Бәлки трибунага менгәч тәнкыйть сүз әйтергә кирәктер. Тәртибе шундый да, аннары бүтән кешене тәнкыйтьләгәндә үзеңне акыллы итеп тоя башлыйсың. Ләкин мин тәнкыйтьләмим, эшләргә кирәк. Без Чиләбе өлкәсе татар конгрессында Лена Колесникова, бүтән җитәкчеләр туктаусыз эшлибез дип сүз бирдек бер-беребезгә. Бөтен дөнья татар конгрессының, Татарстанның ярдәме бик зур безгә, ләкин без эшләргә тиеш эшләрне алар безгә килеп эшләмәс бит. Иң мөһиме, 1992 елда башланган хәрәкәтне туктатмаска һәм максатыбыз итеп һәр татарда милләт өчен җаваплылык хисе тәрбияләнү куярга.